Жылы кыяш нурларына тиренеп, шаян гөрләвекләр белән йөгереп, язның тәүге бәйрәме 8 март җитте, дуслар. Чишмә буена баралар. Сәхнәгә мирас кызларын чакырабыз, дуслар. Татар халык җыры җырчысы Умырзая булып, юлларыңны синең бизәрмен. Татлы мәхәббәт турындагы җыры белән Илнәрен Игъматуллинаны чакырабыз. Төннәр утырып язган хатлар гына баса дисеңме? Юк, баса алмый. Тыйна, пөхтә, озын күлмәк кигән, намусы саф язлар күңелеңдә.